Татар эстрадасы артистлары коронавирус сәбәпле концертларын күчерә. Ландыш Ниматҗанова Себернең төн ягында -22 градус салкында концерт куйган. Илсия Бәдретдиновага Башкортстанның атказанган исемен биргәннәр. Фирдус Чамаев Коръән уку конкурсы үткәрә. Хей, сәлам дуслар. Алдагы видеоның карауларына, лайкларына, репостларына күз салсак, Татар эстрадасы яңалыклары видео форматта сезгә бик ошаган. Димәк, аны дәвам итәбез. Әле язылмаган булсагыз, кызык-мызыкны YouTube, ВКонтакте, Instagram сәхифәләренә рәхим итегез дуслар. Инде әлеге видео сезгә ошаса, үзегезнең фикерләрегезне комментариягә языгыз һәм инде әлеге видеога үзегезнең зур лайкларыгызны куегыз. Димәк, сезнең белән мин Илназ Кызык-мызык. Әйдәгез, башлыйбыз. Коронавирус аркасында татар эстрадасы артистлары үзләренең концертларын башка вакытка күчерә. Илсия Бәдретдинова, Фирдус Чамаев, Ришат Тухватуллин, Рамил Шарапов, кыскасы, тулы заллар җыя алучы барлык топовый артистлар да үзләренең концертларын башка вакытка күчерергә мәҗбүр булдылар. Илсия Бәдретдинова әйтүенчә, 19 көнне Түбән Камадагы концертымны күчерергә туры килде. Тик 20-сеннән башлана торган Самара, Башкортстан, Оренбург төбәкләрендәге барлык концертлар да үз вакытында үтәчәк. Ришат Тухватуллинның администраторы биюче Илгиз Бәдретдинов әйтүенчә, болай эшләү эффектив түгел. Чөнки сәүдә үзәкләре эшләп тора һәм анда күбрәк кеше йөри. 500-700 кешелек заллардагы концертларны уздырмауның мәгънәсен күрмим диде ул. Рамил Шарапов та апрель башындагы концертларым кичектерелде ди. Хәзер ул концертларны я апрельгә кире куеп булмый. Сезонда битер вакыт җитте бит инде, ди Рамил. Чит илләрдә инде барлык спорт уеннарын, зур чараларны кыскасы барсын-барсында туктаттылар. Ә бездә президент указы буенча 5000-нән артык кеше җыела торган зур чараларны гына туктатылу каралган иде. Тик үзегез күреп торасыз, хәтта 1000 кеше дә җыелмый торган концертларны, бәйрәмнәрне дә туктатырга мәҗбүр булдылар. Ярар инде, сакланганны саклармын дигән Аллаһ. Инде бу мәсьәлә тизрәк уңай якка чишелсен иде. Алло, это банк? Ага. Короче, я завтра кредит платить не буду. Ну как почему? Вы еще не слыхали, что ли? Из-за коронавируса до 15 апреля карантин. Вот наши концерты отменили, мы отдыхаем. И вы отдыхайте. Карантин так карантин. Оставьте на меня покой. Все, сказал, сделал. Татарстанның атказанган артисты Ландыш Ниматҗанова Ямал утравында эшләүчеләр өчен концерт куйган. Әбисе әйтеп җибәрмәгән ахыры, башыңа ки, күтен ката дип. Ярар, иң мөһиме салкын тидермәсен инде. Ямалда, элемтә дә, Instagramда юк дип язган җырчы. Ә без 4G урынына 3G тота башлап, Элвин Грейның клипларын карый алмый башласак, шунда ук зарланырга тотынабыз. Булганына шөкер итәргә кирәк. Алдагы чыгарылышта гына нишләп Илсия апага атказанган исеме бирмиләр дигән мәсьәләне күтәргән идем. Безне ишеттеләр һәм ниһаять аңа атказанган исеме бирделәр. Тик Башкортстанның Дәүләкән районында барган концертында уенчык ат белән генә. Алайны Дәүләкәннәр өстәгеләр ишетмәй инде, әтәгез вакыттан башлайык. Менә һезнең исеменнән Дәүләкән халкы, район халкы исеменнән Илсия Хәмнекә атказанган исемен бирәйек. Атны бүләк итеп, мендереп кайтарып ибәрәйек. Может, өстәгеләр күрерләр. Татарстанның атказанган артисты Фирдус Чамаев 30 март көнне үзенең туган авылы Түбән Нурлатта балалар арасында Коръән уку конкурсы үткәрә. Барлык катнашучыга уңышлар. Сездән уку, ә без инде бүләкләрне әзерләп куйдык дип язган Фирдус абый. Быел әлеге бәйге район күләмендә генә узса, ә алдагы елларда аны республика күләмендә үткәрергә уйлыйлар. Оештыручыларга чын күңелемнән уңышлар телим. Инде 30 март безнең район күләмендә шушы мәдрәсәбездә Коръән конкурсы булачак. Барлык балаларга уңышлар телим. Киләсе елга без инде исәпләп торабыз, планнар бар. Аны инде республика күләмендә оештырырга. Балалар, сезгә уңышлар, сездән уку. Без инде бүләкләребезне әзерләп сезгә куйдык. Уңышлар сезгә. Иптәшләр, шулай ук иптәш булмаганнар да бардыр әле монда, әйме? Инде бик зур рәхмәт сезгә әлеге видеоны ахырына кадәр карап бетергәнегез өчен. Инде онытмагыз, без блогерлар өчен сезнең лайкларыгыз, репостларыгыз, комментарийларыгыз бик мөһим. Әлегә сау булып торыгыз, киләсе чыгарылышта очрашканга кадәр. Пока-пока.